Чираттагы кытлау сәламе кабат зур Ширкли авылына аша. Бүген үзенең 65 яшьлек олы юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Гөлия Вилдан кызы Аюпова каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән кытлап, кызы Галия, кияве Рамил, оныклары Рафаил һәм Ләйсән, кыдагысы Кадрия Нугайбековлар гаиләсе, улы Арслан киле Дания, оныклары Рәсим һәм Айнур Аюповлар, кыдагысы Наҗия һәм барча кардәшләре кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1957 елның кояшлы көз 9 октябрь көнендә Зур Ширкли авылында яшәп килүче Рахмаевлар гаиләсендә 7 бала булып якын кешебез якты дөньяга аваз салган. Бабабыз Вилдан, әбиебез Халимәнең 4 кыз баласы, 2 уллары артыннан 7-гә кечкенә кыз балалары өйне тутырып шатлык истәп туган. Әтисе колхоз-тыгында сакчы булып хезмәт биргән. Әнисе гаилә учагын саклап, зур, тырыш һәм тыныч гаиләдә балалар үстергән. Кызганычка каршы әбиебез белән бабабыз олы кайгы кичерергә мәҗбүр булалар. Гаиләдә үскән 2 уллары һәм 1 кызлары үлеп китә. Якты дөньяда калган 4 кыз бала, Аллага шөкер, бүген дә исән-сау килеш бер-берсе белән бик тату аралашып гомер сөрәләр. Алар үсеп җитеп мәктәпне тәмамлыйлар. Кышлар сыман таралышып кияүгә чыгып китәләр. Әниебезгә дә авылның шибәр егете күз сала. 1976 елны бары 18 яшендә ул әтиебез Айсәгә кияүгә чыга. Араларында булган олы мәхәббәт турында сөйләп тә бетергесез. Әткәй яшь чагында гел әниебезгә яратып, кечкенә Лөлем дип кенә эндәшеп торды. 1977 елның 10 февралендә беренче көтеп алынган кызлары Галия туганмын. 1981 елның 8 мартында хатын-кыз бәйрәменә бүләк булып, нәсел дәвамчылары Лашындай уллары Арыслан да якты дөньяга аваз салган. Зур тырышлык куеп балаларны үстереп, хәлләреннән килгән кадәр белем биргәннәр. Әтиебез Ризли авылында машина йөртүче булып гомере буе эшләде. Әниебез әби-бабабыз янәшәсендә без 2 баланы тәрбияләп үстерде. Вакыт тик тормый, гомер ага. 2000 елның 14 гыйнварында мин кызлары Галия дә кияүләре Рамилга кияүгә чыктым. 2000 елның 2 ноябрендә әти-әниебезгә беренче малай онык Рафаилне бүләк иттек. 2005 елның 30 июнендә икенче кыз онык Лилиябезне дә аларга сөенеш итеп китердек. 2008 елның декабрендә Арслан дигән үсеп җиткән ир уллары да авыл кызы Даниягә әйләнде. Арслан белән Даниянең 2008 елның 5 октябрендә уллары Рәсим туды. Барда тыныч кына барганда гаиләне тагы кара кайгы болыты каплап, оныклары Лилия авырап китеп вафат булды. Шымырт кара күзле онык бала бу дөньяны ташлагач барчабызга да бик авыр булды. Күзләрдән яшьләр китмичә сагышлар улыланды. Аллаһның ризалыгы булып, кайгылар артыннан 1 елдан соң 3нче кыз оныкка да дөньяга килергә насыйп булган. Ләйсәнебез туып, яраларыбызның әрнүен азайта төште. Озакламый уллары һәм килене 4нче малай онык белән дә киңәнешне тутырдылар. 2010 елда 15 ноябрьдә Айнурыбыз дөньяга килде. Әниебез белән әтиебез оныкларны чын күңелдән яратып, аларны тәрбияләп үстерешәләр. Өйдәге 2 малай оныкны яннарында йоклатып, тәмле азыкларын каптырып яшиләр. Айнур дигән оныгы кечкенә яраткан әбием дип кенә дәшә матур сүзләре белән аның күңелен юата. Кызганычка каршы сынаулар гаиләбездә дәвам итте. 2008 елда әтиебезне инсульт авыруы җитәкләде. Әниебез шул авыр чакта әтиебезнең янында Барыш хастаханәсендә терәк булып, уңайланып өйгә кайттылар. Әкрен генә рәтләнеп әтиебез аяк өстенә басты. Оныкларны мәктәпләргә йөртеп, әниебезгә йомышчы булып яшәде. Тынычланып барганда 2012 елда әтиебезне икенчеләп инсульт дигән начар авыру килеп пешендерде. Балалар урнаштырып, оныклар үсеп җиткәч яшәргә генә иде шулай. Кайгы артлы килә дип әйткән сүзләр язылган. Әниебез әтиебезгә терәк булып һаманда кала. Хастаханәләр буйлап йөрсәләр дә икенче авыруы көчлерәк булды. Әтиебез түшәктә ятырга калды. Гаилә, оныклар булса да һаманда әниебезгә бар авырлыкларны тартырга кала.
Әтиебез кечкенә лөлем дип шиксез рәхмәтләрен әйтеп сөйләп, күркәм итеп күзенә, ачык йөзенә карап кына ята. Әниебезгә мең рәхмәт барлыгына. Без килеп кергәч, безне ачык йөзе, тулы күңеле белән, тәмле пешкән ашлары каптырып, безне каршы алганына зур рәхмәтләр әйтеп куябыз. Йорты, бакчасы, күркәм, үзе кебек матур чәчкәләргә хәзерге суык көз көне булса да күмелгән. Яшә әнкәй озак кына. Без сине бик яратабыз һәм 65 яшьлек юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Туган көнең бүген, әни. Гомер таҗың, балаларың җыелганнар, якыннарың. Тәбриклибез сине, әни. Исән сау бул, тулып торсын истәлләрең һәрвакыт мул. Яшә әле син безнең белән ширләмичә, хәл-әхвәлләр сорашкалап көндәгечә. Без балалар кайтып йөрик яннарыңа, безнең кайту шатлык булсын җаннарыңа. Яшик һәр чак бергәләшеп сау сәламәт. Син исән сау булган чакта безгә рәхәт. Көндә булмый туган көнең, 65 яшь. Яшәши син яныбызда тагын 100 яшь. Кадерле Гилия Вильдановна, яраткан балаларыгыз сезне ихлас күңелдән котлап бүләккә матур җыр юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Шатлыгыңда булды хәсрәтеңдә, изге